Мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсе гадәттәгечә мәктәпләр әзерләгән күргәзмә белән башланды. Берәүләр кунакларга СВО зонасы өчен булышлык итүне тәкъдим итә. Икенче урында төрле милләт киемнәреннән булган балалар шигырь сөйли. Һәр белем йорты үзенең инде юнәлеш буенча эшчәнлек алып баруын күрсәтә. Киңәшмәнең пленар өлеше башланганчы зал бердән басып Россия һәм Татарстан гимннарын башкара. Россия мәгариф министры Сергей Кравцовның экран аша мөрәҗәгате яңгырый. Министр киләсе уку елында мәктәп укучыларына, укытучыларга кагылышлы яңалыклар турында хәбәр итте. Конференциядә Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгының өстәмә профессиональ белемне үстерү бүлеге башлыгы Роза Шаяхметова, Казан дәүләт энергетика университеты ректоры Эдвард Абдуллажанов та катнашты. Төп доклад белән мәгариф идарәсе башлыгы Эрнест Сәфәргалиев чыгыш ясады. Район мәктәпләрендә яңа уку елына әзерлек, башкарылган капиталь ремонт эшләре белән таныштырды. Педагоглар нәтиҗәләр, төп бурычлар, сыйфат күрсәткечләре хакында сөйләштеләр. Мәгариф һәм фән министрлыгыннан Роза Шаяхметова зәй педагоглар эшчәнлегенә бәя биреп, нәтиҗәле эшләүләрен ассызыклады. Алга таба милли мәгариф буенча тагын да активрак эшләргә чакырды. Район башлыгы җыелышка йомгак ясады, киләсе уку елына бурычлар билгеләнде. Конференция бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Күп еллык намуслы хезмәте һәм мәгариф өлкәсендәге зур казанышлары өчен 4 педагог Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән өлкәсе отличнигы билгесе белән бүләкләнделәр.